человека у нас, наверное, в Госсовете не было. Для всех она была как мама. Посмотрите, какие она условия создала журналистам у нас в здании. Такого вообще не было нигде, ни в одном парламенте России. 2004 елда без бергә килгәнбез икән, депутат булып сайландым. Менә инде 20 ел. Менә Лилия күрсәттегез. Ул безне өйрәтте. Үзенең эшенең җентекле булуын һәм тирән булуын, катлаулы булуын, халыкка үз фикереңне җиткезү, аңлатып җиткезү, тирән итеп җиткезү. Ул бик зур осталык сорый. Резеда Галимҗановна аларның барсы да бар иде. Я бы хотела пожелать терпения, здоровья Равиля Абдыгапова, потому что это человек, который достоин, я бы памятник ему просто поставила за то трепетное отношение, ту любовь. И вообще семья эта, она вообще, в принципе, очень такая примерная, очень такая скромная. Как я уже, я, наверное, повторюсь, глубоко скромные и очень такие порядочные люди. И я очень счастлива, что в моей жизни эта семья есть. Резеда, поспи спокойно. Никогда бы не могла подумать, что мы так рано тебя будем провожать. Галимҗан кызы Резеда ханымның газиз тормыш иптәшенә, балаларына, туганнарына, дусларына, коллегаларына, Аллаһым аның белән бәхилләшергә дип килгән дин кардәшләребезгә килә алмаучыларга һәммәсенә иман байлыгы, күркәм сабырлык бирсәң иде. Аллаһу әкбәр. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһ.